Балаларым сезгә дуа кылып, исәнлекләр телим ятканда. Ходаемнан бәхет тәүфыйк сорыйм, һәр вакытта таңнар атканда. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җирдә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Гырур басып алга атлагыз, сез тормыштан сез артта калмагыз. Шатландырып яшәгез сез безне, хәсрәт утларына салмагыз. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Балаларым сезгә дуа кылып, исәнлекләр телим ятканда. Ходаемнан бәхет тәүфыйк сорыйм, һәр вакытта таңнар атканда. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Алия Гараева Фархи. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.